училище образовалось в 1866 году. Иҗтимагый совет әгъзалары башта танк училищесы тарихы белән таныша. Аңа 1866 елда нигез салынган. Шул вакыттан бирле монда Россия хәрби көчләре өчен кыю ир-егетләрне тәрбиялиләр. 250 маршал һәм генерал, 76 Советлар Союзы герое һәм 21 Россия герое биредә укып чыккан. Батырларның исемнәре каһарманнар аллеясында да мәңгеләштерелгән. Кунаклар уку бүлмәләрендә карап чыга, монысына Россия герое Дамир Исламов исемен биргәннәр. Вот видите, члены СССР, каждый кабинет имя героя России. Училищеда яшьләрне танклар белән дә идарә итәргә өйрәтәләр. Күнекмәләрне компьютерларда да техниканың махсуслаштырылган макетлары ярдәмендә дә ныгытып була. Күрше класста гына танкларны ремонтлау белән шөгыльләнәләр. Танк училищесы курсантлары монда бассейнда да шөгыльләнә ала. Су астында yüзәргә өйрәнү өчен дә мөмкинлекләр бар. Иҗтимагый совет әгъзалары Казанга халыкны борчыган мәсьәләләрне белеп, аларны хәл итүдә яңа алымнар тәкъдим итү өчен килә. Смотрим, как готовят ребят. Без илнең төрле уку йортларында ир-егетләрнең хәрби әзерлекне ничек үткәнен карыйбыз. Бу экскурсия генә түгел. Күреп алган җитешсезлекләрне оборона министрына җиткерәбез. Барысы да укуның сыйфатын яхшырту өчен эшләнә. Должна сказать, что я под огромным впечатлением от Татарстана. Мин Татарстанга таң калдым. Монда махсус хәрби операция барышында социаль ярдәм күрсәтү республика халкын берләштерү өлкәсендә гаять күп эшләнә. СВОдагыларга ярдәм зур. Оборона министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет Казанга 2 көнгә килгән. Иртәгә алар Суворов училищесы һәм хәрби комиссариат эшчәнлеге белән танышачак. Рузаль Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.